Кәрим Тинчурин исемендәге театр залына килгәндә исә алар тамашачылар хөкеменә Шашкан бабай спектаклен тапшырдылар. Әйтергә кирәк, бу тамаша гадәти түгел. Ул танылган әсәрләрнең берсенә нигезләнеп абсурд жанрына корылган. Күзгә күренмәгән Карельны бабай ни өчен атарга тели һәм профессор белән малайны ниләр бәйли? Күзлек кирәк иде үзенә. Күзлек инде, Күзе бозылды менің. Юкла! Бары бабакай нашар күрә. Менә күзлек бирүгә ул шундук тындыраша күр. Аңлавымча, бабакай әфәнде, телга ату белән мауга булса кирәк. Башкача ничек? Менә карагыз, ул инде эзли. Кем Карель һәм ни өчен аны картлаш 20 ел буена әзерлекли? Бу сорауга җавапны хәзер тамашачы гына түгел, югары белемле күз табибы да эзли. Гомумән минем персонажыма шул 30-35 яшь тирәләре. Әйе, әлбәттә, бу 30-35-тә бик теге профессорларны күргәнем булмады. Менә шул да абсурд, дөрестән дә. Нинди ул профессор бүгенге көндә без менә Рәшмул Галиев белән бергә эзләнеп, балаймы, тегеләйме, коллегаларым белән эзли, ниндидер бер якка килеп чыктык инде. Профессордан башлап, иң бийек точка шулай дип әйтик, профессордан башлап, ипләп кенә төшә бара да килеп төшә бер ничтожный кешегә шулай дип әйтим мусыга инде. Үзе белмәгән, үзе күрмәгән ниндидер кешене шашынып мылтыктан атырга дип эзләп йөри. Юларның бер 20 ел, әсәбенчә 20 ел буе эзли, ләкин аның күзе күреп бетерми. Күзе күреп бетерер өчен маңа күзлек табарга кирәк. Күзне тапса уларны күрәчәк. Әле һаман да эшләү өстендә ул. Сораулар әле һаман да бар. Мөхтәрәм артистлар, сез татар театрында эшлисез. Татарча кирәкме? Профессорның бар үз яраткан кызы, аларның барлык бөтен әйберләре әйбәт, алар хәзер акча җыйганнар да менә китәләр ял итәргә, әмма ләкин килеп керә ике гап-гали кеше, шулай дип әйтик инде. Алар 20 ел нәрсәдер эзлиләр, ләкин мин ул турыда әле белмим, нәрсә эзләгәнен. Шул сөйләү барышында, алар белән аралашканда, миңа үземә дә профессор булар, кемне эзлисез, кем ул, ничек, и шулай сөйләнеп барганда, алар белән аралашканда, мин аңлыйм, кем ул Карель, ничек, каян килде, нәрсә соң ул, һәм үзем дә азакта шул Карельдән курка башлыйм. Танылган поляк язучысы Славомир Мрожикның Карель пьесасы аның иң билгеле әсәрләренең берсе булып санала. Шуның өстенә әле ул үз кыйммәтен җуймыйча заманга аваздаш булып тора. Гадәттән тыш тоелган вакыйгалар тамашачыны тиз җәлеп итә. Үземнең геройны аңладым дип әйтә алам. Хәзер нәрсә, кем ул минем герой? Гомумән әйткәндә ул простой гына, гади генә авыл малае. Югалып калучан герой булса, азактан инде ул профессорга әйләнә. Бу спектакльнең жанрын комедия абсурда дип афишада гына әйтәбез. Ул безнең өчен ул катлаулырак, без аны эзләп таптык, ул драматическая клоунада в условиях трагического абсурда дип атала. Бу спектакльдә берничә линия шулай үзара бәйләнеп, каядыр параллельно бара, каядыр гомумән читкәрәк китеп, кире кайтып шулай. Менә ничек кирип киттең син ул образга? Шулай башыннан азагына кадәр барып чыгарга тиешсең син. Бу минем бабакай. Бабагыз менә. Бабакай. Мондый жанрдагы спектакльне бигрәк тә татар театры сәхнәләрендә еш күреп булмый, ләкин Тинчуринларның бу яктан азмы-күпме тәҗрибәләре бар шикелле. Режиссер Рашид Загидуллин тарафыннан моннан бер 10 еллар элек микән инде, 15 еллар булды микән, Пурсаньякны чыгарган идек.
Ол тоже абсурд жанрында эшләнгән комедия. Тамашачыга бик ошап, хайран гына барды. Бу әсәргә килгәндә инде менә бу күбрәк яшьләр өчен дип әйтер идем мин. Безнең тел белән әйткәндә авыл халкы өчен дип әйтмәс идем мине. Күбрәк уйландыра торган әсәр. Аллаға шөкер, алға таба үсәбез, атлыйбыз, үзебезгә яңадан-яңа үсешләр табабыз, үзебезне башка яктан тикшерәбез дип әйтсәк дөрес булыр. Үзеңә кызык икән, ул ничектер нәрсәдер команда эшлисе килә. Һәркем баша бетмәскә мөмкин. Бәлки киресенчә дә булыр, без шулай дип фикер йөртәбез. Андый шартлар да булды. Тамашачыга бик ошап җитмәс дип уйлыйсың спектакльне. Тамашачыга киресенчә ошый. Абсурдның ни икәнен, ягъни акыл белән кабул итә алмаслык күренеш булуын аңламаган, белмәгән кеше юктыр мөгаен. Аның сәхнәгә менү сәбәпләрен аңлап бетермәүчеләргә шуны гына әйтергә мөмкин. Без тормышта хәзер күп нәрсәләргә күнектек, гаҗәпләнмәскә дә өйрәнеп киләбез шикелле. Без абсурд дип атаган нәрсәләр хәзерге тормышта гадәти хәлгә әйләнеп бара инде. Бабакай, утта. Шулай итеп, менә бу хәрефне укый аласызмы, бабакай? О!